Баш радиоға тәқдим итә. Хәйрле сәгатьтә республика. Хөрмәтле тамашачылар, без эволюцияны үзебезчә аңлайбыз. Безнеңсә уның төп сәбәпчесе хатындар. Бына инә маймылдар, без касан әдәмсә яшәй башлайбыз дип ата маймылдардың башын катырганга гына без кешеләр барлыкка килгәнбез. Һәм безнеңсә эволюцияның кирегә баруы бар. Шуңа күрә яйгы ял кистәрен әдәмсә генә өйдә утырып кына гаиләгез менән үткәрергә кирәк. Мәсәлән, теге үсәүде карап, киттек. Мамонт аулауды башлайбыз, әйдәгез. Бисмилланан башланык. Яңалыктарда ла эволюция дәвам итә. Вакыйгалар үсешә. Әйе, Без дә шул исәптән үсешәбез. Һәр хәлдә үсешергә тырышабыз. Килеп сыга. Әйе, безнең машинада ла үсеш бар. Кондиционер эшләй, дуслар. Әйе, ниһаять. Хавытка солдыртып алдык. Әйткәндәй, карантин шартлары йомшарга ла. Барлык кагыйдәләрдә әле алып ташламагандар. Мәсәлән, дистанция хаклауга һәркем үзенчә карай. Һәм ошо дистанцияны хаклауга яле битер өчен бер язу куйгандар, аңлаешлы булган өчен уны элгәндәр. 1 метр ярымлык арау якынса 15 бәлеш. Я булмаһа бер газиз буе. Водительләр өчен ул бер АК машинаһы мәсәлән. Студентлар өчен 5 дашарак кабы. Һәр беренә дә аңлаешлы сарылар табырга була снапта. Мәсәлән, Элвин Грейдың фанаттары өчен метр ярым ул радик сәхнәгә киеп сыккан итектең үксә биеклеге. Әйе. Бирәндәр өчен ул бер бәләкәй генә аюның буе. Кыска баргыла аңлаешлы. Һәр бере өчен метр ярым уенча. Абына кальян яратучыларды метр ярымга да ебәрмәйдәр. Күрдегезме әле ул яңалыкты? Башкортстанда кальянды урамда, майдандарда, яр буйларында һәм токталкаларда тартылды тыялар бөтенләй. Республика депутаттары ошондай закон проектын әзерләй. Штраф тәүге тапкыр тотылгандарга 500, ә инде икенче тапкыр тотып элеккәндәргә 1000 сум буласак. Шәп балым әлбиттә, әмма бuna әлеге вакытта кальяндарның хакын алып караганда, уны бит 1000 сумды аксага ла ханамаган кешеләр тарта. Дөрес, сынап ташлайсың. Гомумән 1000 сум ул ресторанга килеп, кальян тартып утырган кешенең эркәһендә ултырып төтен искәү хакы. Уны бер саракта гына тартырга мөмкин. Әгәр дә һинең хан һарайың булһа, һине берничә кәләшең уратып алһа, Егелгән дөя көтеп торһа, капка төбендә егелгән дөя көтеп торһа, әйе. Һәм кальян тартып беткәндән соң, Әйе, һин Ярусалимды камауга алаһың. шул саракта гына килешә һиңә кальян тартып. әгәр һин парковкада емерек торган ладаның капотын асып тартаң икән, ул һиңа килешмәй. Әйе. Ондай машиналар гадәттә шлангкаша бензин генә тарта. Дәвам итәбез, егетләр. Дуамал фәрештә кем икәнен беләһегез? Дуамал фәрештә, ягъни дикий ангел Наталья Орейро тиздән безнең ватандашыбызга әйләнүе ихтимал. Уругвай актрисаһы тиешле документлар туплаган һәм Россия гражданлыгын алырга әзерләнә дип үзе билдәләгән ул. Рәхим ит, Наташа. Рәсәйдә һин төшә алган, һин төшерлек сериалдар етәрлек. Мана. Рәсәйгә күсеп кайта, ул Натаха буласак. Һәм мин уны сериалда Генә әйткәндә, мин уны инде Рәсәйдә яшәйдер дип уйлагаем. Һәм мин уны сериалдарга төшереп әрәм итмәс идем. Чөнки ул Уругвай актрисаһы. Минексә ул футболда, йылма командала килешер иде. Рәсәйгә күсеп килә, бәлки футболда уйнар. Зюбанан һәр хәлдә азаграк уйнар иде ул. Безнең бүрәнәләрдән яхшырак булыр иде, исмаһам. Бәлки бер касан Наталья Орейро Россиягә күсеп килгәч, безнең тапшыруга ла курак булып килер. Ясактарды итләтергә килһәҗәк булыр иде. Уга гашык булган сактарды. Булмас тиме, өметсез шайтан гына. Әле Уругвайдарса әйтмештәй, алга кузгалейро. Безнең тапшыру бомбалейро. Кузгалейро.
Кунак дигәндән безгә еддирәк кешеләр йөри. Бүгенгеһе мәсәлән шуга асык мисал. Башкортстан Республикасының Милли музее директоры Марат Миңлегали улы Зөлкарнәев бүген бездә кунакта каршы алыгыз. Хәерле сәгатьтә, һаумыгыз Марат Миңлегали улы. Рәхим итегез. Аңгылың едди тигән кеше бит. Алмағыз Марат ағай. Хамығы дейті. Бүгін Музей экспонаттары көп егеттерден сәлем. Қиммәтлі егеттер. Музейга куйырлык. Қадірлі егеттер. музейға ашықмағыз әлі. Әле итә. Рахмет. Марат Миңлегали улы, беренчедән һеҙҙе эпидемиянан һуң яңынан эшләй башлауына ҡотлайбыҙ. Халыҡ һағынғанмы музейҙан? Пандемиянан һуң кеше бик күп килмәй. Сөнки тигәндә беҙҙең сикләүҙәр дә бар. Икенсе яҡтан Халыҡ барыбер ҙа шикләнәлер. әҙерәк әгәр дә элек беҙҙең көнөнә 200-300 кеше булған булһа, хәҙер инде ул 10 тапҡырға кәмене. Біз қазір пандемияның ыңғай яқтарында көріп үйрендік. Музей ішінде оның ыңғай яқтары болды, онлайн саяхаттар ұйыштыруға үйрендік қазір. Беҙҙең 97 музей, шуларның 23-і ул беҙҙең дәүләт музейҙары. Бына ошо 2 ай эсендә инде бөтә музейҙар менән беҙ күп кенә акциялар үткәрҙек. Күргәҙмәләрҙе, бер сараларҙы ла ҡалдырманыҡ, уларҙы үткәреп, план буйынса эшләп барҙык. 2 ай эсендә беҙ 1400 сара онлайн һәм 3 миллионға яҡын ҡараусылар булды. Яҡшы һөҙөмтә. Мәсәлән, музейҙар менән бергә 75 йыллыҡты 75 артефакт үткәрҙек шундай акция. Шунан үлемһеҙ полк музейҙарҙа шул уҡ беҙ онлайн үткәрҙек. Мәсәлән, милли костюмдар көнө байрам булды бит инде. Шул көндө лә бөтә музейҙар акцияға ҡушылды. Улар үҙҙәрендә һаҡланған предметтарҙы, артефакттарҙы күрһәттеләр. Бер ай эсендә аны бер нисек тә һин аны урап бөтөп ҡарай алмайһың. Төпкө ауылдарда яки бер райондардағы музейҙарда, бәләкәй генә мәктәп музейҙарында шул тиклем экспонаттар ҡайһы ваҡытта осрай. Ундағы ҙур дәүләт музейҙары уларға ысынлап та көнләшерлектәре бар. Һәм бына карантин тамамланғандан һуң кешеләр музейға әле ни йөрөмәй дигән 10-15 кеше, әммә шулай да кешеләр килә икән, улар музейда әле һаҡланған өр-яңы экспонаттарҙың береһен күрергә теләйҙәрҙер. Иң ҡәҙерле, иң зиннәтле Әлеге ваҡытта Миңлегали Шайморатовтың герой йондоҙо хаҡында һүҙебеҙ. ул әле һеҙҙә һаҡлана, шулай. Ул беҙҙә һаҡлана. Беҙ уны декабр айына тиклем ҙур залда күрһәтәсәкбеҙ. Һуңнан инде ул Башҡортостан Бөйөк Ватан һуғышы осорондағы залға күсерелеп ҡуйыла һәм унда һаҡланасаҡ. Республика музейҙарына йөрөтөү ундай вариант юҡмы? Ҡаралмаған. Республика музейҙарына беҙ айырым бер күргәҙмә эшләгәнбеҙ. Беҙ аны 71 дана эшләнек. Ул инде стелла формаһында була. Уны йыл айнәләһендә улар үҙҙәренә ҡабул итә. Стеллаларҙы улар көҙгә бөтәһе лә алыр. Унда бар мәғлүмәт буласаҡ. Унда электрон контентты улар үҙҙәренең райондағы кешеләрҙе, уларҙың 112-нче кавалерия дивизияһында хеҙмәт иткән буларҙы яҡташтарын шунда күрһәтә алалар дип уйлайбыҙ. Миңлегали Шайморатовтың йондоҙон иң ҡиммәтле, иң зиннәтле тинек. Шулай да һеҙҙең музейҙа һаҡланған, аҡсаға әйләндергән иң ҡиммәтле әйбер ниндәй? Анда инде әлбиттә беҙҙең артефакттар бик күп. Ул археологиянан да шулай уҡ иң боронғоларҙың береһе булып, ул ана шул таш балта, мәҫәлән, шунан һуң Ирандан килгән чернильница тиеүҙене яҙып һыҙыуға, милли кейемдәрҙең тәңкәләре, уларҙың бик аҫылдары бар инде. Уларҙың хаҡы әйтеп булмай, сөнки тигәндә, әгәр дә һеҙ әйтергә теләһәгеҙ беҙҙең һаҡланған алтынды, уның әлбиттә уның хаҡы бар, сөнки тигәндә 1 грамм алтын ул күпме тора, шунан һуң иҫәпләп сығарыла, 4 килограммда 700-800 грамм инде массаһы. Әйтергә кәрәк, ҡыҙыл йондоҙҙың Шайморатовтың уның массаһы бар. Мәҫәлән, предметты музейға ҡабул итәбеҙ, беҙ аның был алтын тип яҙылмай. Ул иң беренсе яҙыла һары металл. Һәм уны экспертизаға биргәндән һуң ғына беҙ аның составын белеп, составын ҡуябыҙ. Әйткәндә, уның ауырлығы 21 грамм. Стандарт буйынса банты, ней менән ул 28 грамм. Өтәһе лә тәүәй үлсәнгән. Беҙ квартал һайын үҙебеҙҙә һаҡланған бөтә алтын, көмөш,
предметтарды экспертизага алып барып, уның граммын үлсәп, карап турабыз. Музейларга әле караш төрлесе. Кемдер киләле, миңа предметты бирегез, күрһәтегез, әле барайык, алып сыгарайык, бер күргәзмә күрһәтәйек дип. Музейның иң төп максаты, уның миссияһы, уның үсәвендә, ул хакларга өйрәнергә һәм күрһәтергә. Шуның өчен инде без иң тәүге осорда ул безнең бөтә булган менә Башкортстан халкының бөтә шунда йыелган предметтарды без хакларга тиешбез. Хаклауга килгәндә, Милли музейның экспонаттарын урлаучылар булманымы музей тарихында? Я маташучылар, Бурдар төшмәгән. Безнең охрана көчле, анда лучше йөрмәскә. Ишеттегезме бурдар? Юк, онда берендә дә алтын хәдеңез. Якындай юламагыз. Милли музейга бага тиклем карантинга тиклем 200 кеше йөрүне тинегеп, әле лә йөриләр. Ә башлыса кемдер улар? Ул Ифу халкымы, республика халкымы, әле сит илдән, сит төбәктән Менә әле пандемия тамамланып килә. Иң беренче кунактардан булып, мәсәлән, безнең Мәскәү һәм Ульяновскдан килделәр. Уларның төп менә егетләр менә кызыккындырган тема ул Салават Юлаев. Улар уны белгеһе килә, кем ул Салават, ни өчен ул шундый милли Башкортстандың милли батыры, ни өчен менә шундый хөрмәт итәләр. Тулы мәгълүмат бирә ала музей. Салават турында мәгълүмат бирә ала. Шуннан һуң әлбәттә уларның этнография. Но иң беренче урында Салават Юлаев. Мен ел һайын июнь айында шулайдыр ул. Ондайларның һаны артадыр димәксемен. Юк, ел буе. Ел буе. Ел буе шулай. Безнең үзегезнең шәхси алганда музейда иң яраткан залыгыз, иң яраткан экспозициягыз. Бынаһын охшай тигән әйтеп әйтә алмайм. Миңа тулайынса бөтә музей охшай. Чөнки дигәндә без аны 2 ел элек ядрак үзгәрттек, үстәрнек. 2000 елларда битендә буны төзегәндә концепцияһын дөрес эшләнгән. Кайһы бер күргәзмәләрдә аса башлаганда һәр вакыт инде үзебезнең музей төзегән хезмәткәрләргә шул ук Мәдәният министрлыгына шул ук безнең художник рәссамдар, шул ук гыйльми хезмәткәрләрнең шул тиклем алдан күрә белеп һәм матур дөрес экспозиция төзүен анда Башкортстанды тулыгынса асык китап итеп күрһәтә. Уның башлана географиянан, башлана табигатты күрһәтүдән һәм хронологик периодтан бүгенге тиклем безнең Башкортстанды асып күрһәтә. Шуның өчен безнең музейның концепциясын әйтергә кирәк. Башкортстан турында ул асык китап. Улар дөрес тарихты яктыртырга тиеш. Аны дөньяда сынап та нинди генә музейлар юк. Һез күргән иң үзенчәлекле музей нинди? Сит илдәге музейларда онлайн гына караганыбыз бар, әлбәттә. Онда булганыбыз юк. Аны мөмкинлек булса, фурсат тиһә дип әйтәк. Кайда нинди музейда бар күренде? Лувр тип деталларында без монда сакырырга дип хыяллана инде. Безнең элекке директор шуның өчен. Булай без музейда яңартыр алдынан күп кенә Мәскәү һәм Петербург һәм башка менә регионнардагы музейларда каранык, әлбәттә без аны өйрәндек. Йөреп кайткандан һуң һәр вакыт бер уйга килә инек, безнең музей Барыбер да яхшырак максымга. Үзеңдеке инде ишетелде. Сынап шундый Зур багага лайык безнең милли музейбез. Марат Меңлегали улы, һез югары белеме тарихчысы шулай бит. Моны әйтегез әле. Интернетта диван тарихчылары менән бәхәсләрдә еңер өчен ничә ел укырга кирәк? Мин уйламса, хәзер тарих белгесе. Улар белән әлбәттә бик күп Күз куертырга мөмкин. Куерту дөрес түгелдер. Сүнгәндә бар бит ысын тарих, бар уйдырма альтернативный безнең тарихчылар бар. Снапта улар арасында айырма бик зур инде ул. Безгә әлбәттә ул тарихи сыганактарга таянып фактор белән эш итү. Безнең менә Әнвәр агай Асфандияровтан против факта не попрешь дигән. Нимә бар? Хак уйдары бар. Һәдә шулай заманында безнең хезмәттәшебез дә булдыгыз. Әйткәндәй, телевидениелар эшләнәгез һәм республикалар күп кенә авылларның тарихтарын төплүү нигезле итеп өйрәндегез. Кайһы бер тарихи вакыйгаларды бик аңлатуы кыйын. Мәсәлән, килеп сыгышын авылдардан, шуннан һуң ихтилалдардың, Башкортстанда булгандарды, әгәр дә улар уйдырма булһа, уйдырмалар китһә, әлбәттә ул инде киләсәккә бик зур шундый ямгыятькә зарар килтерә. Һөҗүмтәләре бик авыр булырга, может, нык авыр булырга. Әлеге вакытта бына күп кенә бәхәсләр туу ихтимал теге яки был авылдан килеп сыгышы хакында
һәм башкаһы. Әгәр дә мәсәлән мин авылда яшәйм икән һәм авылдың килеп сыгышын төгәл генә факторга нигедләнеп, теге яки бул кешеләргә аңлатырга тырышам икән, булмаһа үзем белергә теләйм икән, нимәнән башларга кирәк миңа? Әле авылдардың тарихын кайһы вакытта ревез материалдарына таянып, авылдар шул вакытта барлыкка килгән дип әйтәләр инде. Ул дөрес түгел. Безнең ревизия материалдары 1719 елда гына беренче башлана. Башкортлар улар ел 6-нчы ревизиянан 5-нче, 6-нчы ревизиялар гына билдәләнгән. Шуның өчен кайһы бер безнең туган якта өйрәнүчеләр улар ревизия материалдарын күтәрәләр. Авылның исеме бар икән, авыл ошо вакытта барлыкка килгән икән, төзелгән икән дип алып килә. Уның тарихы ул бәлки аска төпкә тиклем булырга мөмкин. Уның өчен бер-ике материалды гына табырга түгел, шул ук Рәсәй Мәскәүдәге борынгы актлар архивында материалдар, улар инде ер биләүчеләр турасында, ерде һатып, алу, күсенеү, шул материалдарды карарга була. Шуннан соң әлбәттә ревизия материалдары Башкортстан буйлап, шуннан соң перепись материалдары. Безнең архивта бик күп кенә ер турасындагы мәсьәләләр буенча документлар саклана. Әлбәттә шуларда йыеп, шуларда өйрәнеп, без авылларның тарихын тергедә алабыз инде. Тагыла нинди хезмәттәр тәкъдим итә Милли музей? Мәгълүмат бирүдән тыш, без әлбәттә Милли музей Башкортстан Республикасының музейларының метод үзәге булып торабыз. Һәм әлбәттә без бүтән музейларга шул ук концепция язарга, шул ук уларның эшмәкәрлеген тикшереп инде карап, уларга консультация биреп, нисек эшләргә икәнен күрсәтәбез инде. Гыйльми эш алып барабыз. Һәм иң зур максатларның бере ул тәрбияләү, безнең балаларны, укучыларны киләсәк буында уларга ана шул альтернатив тарихта түгел, сын тарихта күрсәтергә, үзебезнең туган илебезгә һөю уятырга. Музей изоляция шартларында нинди режимда, нинди тәртиптә эшләй? Без әле штатлы режимга күчтек, сәгать 10-дан киске 5-кә тиклем кабул итәбез. Ләкин безнең шул сикләүләр бар инде, 5 кешегә тиклем группалар. Димәк, хәзер без музейга инһәк, безнең тагы да 2 кеше генә ала. Әйе. Дигән һүз. Кем безнең белән музейга инергә теләй, рәхим итегез. Һәр безнең менән бергә миллионлаган тамашасыбыз Безнең карай ала. Безнең тапшырудың да бер шарты бар, ул Тәртибе, шарты. Итеп генә караулар. Без һезгә карау бирәбез. Марат Миңнегали улы, без 5-кә тиклем ханагансы җавап бирергә өлгерергә тырышыгыз инде. Әйдә, Әмил. Музейга килгәндәрнең төп 3 һорауы. Бер. күпме тора, Салават Юлаевтың музейы кайда һәм медаль кайда. 5. Икенче һорау. Милли музейның иң билдәле өс экспонаты. Ул Ирәндек айыуы, Шаймуратовтың медалы һәм Салават Юлаевтың кылысы. Салават Юлаевтың кылысы Малайда дип беләм дә ул. Егетләр сердә асмаган. Аның кылысы 2 булган. Ул Хатта Ирәндек айыуы бөтенләй айыу түгел. Һәдә кызыксындырган үз тарихи шәхес. Бер. Татищев, Соловьев и Анвар Закирович Асланберов. Һәм афатка һорау, буаттарга, тарихка инәсәк, мотлак инәсәк, үз замандашыбыз. Үз замандашыбыз безнең Асланберов Ради Фаритович һәм без. 5. Тегесәү. Без бер кешегә ханалабыз. Түгел генә үтәнегедә, Шаймуратовтың ошондой медаль, Рәсәй геройы медалын бирү ул сынапта был зур шундый вакыйга. Башкортстан гына өчен түгел, бүтә Советтар Союзы халыктарының баһаһы дип мин уйлайм. Гадел баһа. Гадел. Бу гадел баһаның билгеһен күрербез. Күрһәтәгез безгә. Рәхим итегез. Килеп эшкәшенә сыгарайык та музейдан. Әйдәгез безнең белән хөрмәт тамашачылар. Мин монда баласакта бер булгайным. Әни 2 тапкыр. Төкле аягың менә газиз. Хамаһыгыз, Маңлайга тагып, мукулга тагып. Менә шундый хәрби шартларда эшләйбез. кызу егеттер без. Ничә яшәргә калды? 33. Рөхсәт булды. Әйдәгез. 1943 елда был бина ягы төзелә.
кушылып итте һәм хугушу сырында ла унан һуң инде монда хөкүмәт билимчә ушунда урнашкан була. Бу хөкүмәт бинасы. Әйе, Совет сырындагы хөкүмәт бинаһы, шунан һуң комсомол, шунан һуң инде 90-нчы елларда бирелә инде мәдәният министрлыгына һәм монда инде 2000 елда Муртаза Губайдович Рахимовтың указы буенча милли музей төзелә. 35 зал хәзер, 35 зал. Шунан һуң 350 меңдән күбрәк экспонат. Кайсы залга үтәбез? Шаймуратовка багышланган залга үтәбез. Без күрүбезчә, был Шаймуратовтың бюсты һәм менә инде безнең алтын йондыз шунда хаклана. Уны бүген барыһы килеп карап күрә ала. Был инде грамотаһы. Хугышка тиклем Кытайда аташы булып йөри. Хәрби разведкала ул әйтергә кирәк, ябай хәрби кеше түгел Шаймуратов. Ул главное разведуправление ГРУ системаһынан килгән кеше ул. Һәм әйтергә кирәк, хугыш башлануга тиклем ул яшерен секретный заданияларды үтәй. Беренең уларның береһе ул Кытайда була. Менә без монда күрәбез инде уның шәхси үз кулы белән язган хаттары һәм уның менә документлары. Кытайда йөргәндәге миссияте шәхси Шаймуратовтың менә ул кызыл йондыз әйтүебезчә 43-нчы елда уны бүләкләнгән булга куелган һәм менә инде ветеран Ихсановтың биргән Шаймуратовтың күлмәге бездә хаклана. Ошо ысын менә күлмәге. Ысын күлдәге ул киеп йөргән. Ул ысын күлдәге ул киеп йөргән. Шуга менә карап инде уның размерын әйтәһәгез, был 48-50. Ханса һеҙҙең һәм минең гөр. Шулай тагы бик нык уникаль безнең артефакт. Ул 112-нче кавалерия дивизияһының байрагы. Был менә подлинник дип әйтәбез, ошо инде. Яуҙарҙа янған. Яударда үткән Башҡортостанда президиумы тарафынан ул 112-нче кавалерия дивизияһына бирелә. Һәм ул инде яудар үтеп Берлинга барып җитә. Был крестьяндар һугышы сырындагы зал һәм бында иң шундай артефакттарның береһе әйтергә кирәк. Екатерина II менән Өфө дворянына бүләкләгән Ларис. Өфөгә осада була бит инде. Камауда була, ләкин Өфө бирешмәй. Һәм Екатерина II бүләк итә инде Өфө дворяннарына ошо кумтаны. Башкортстан халкының милли герое Салават Юлаевка башланган зал. Без монда инде Салават Юлаевка айрым бер экспозиция төзелгән. Был экспозициялар инде Салават Юлаев кылыс белән генә түгел, үзенең дөрестлеге менән, үзенең хүзе менән үзенә яклау тапкан. Ул инде менә авыл карттары алдында сыгыш яһай. Һәм иң зур, иң кыйммәтле артефакт безнең өчен әлбәттә ул Салават Юлаевтың кылысы. Ул бездә хаклана. Ул ысынлап кылысымы? Без тарихчылар әйтәбез, 98% ысынап та был уның кылысы. Чөнки дигәндә 1911 елда уны археолог Минслов табып ала, уга бирәләр Гафури районында. Һәм ул уны Латвия музейына алып сыга. Һәм легенда буенча был инде шул ук Салават Юлаевтың эяре типте. Хабында нинди хайван төшерелгән? Бында арыслан. Гарәп графика белән дә ядылуы бар. Ядылуын күрергә була. Кул тоткан ерен күрәһегез бит инде, унда скат дибез. Уның тиреһеннән эшләнгән. Скат тире. Диңгез хайваны. Скат тиреһеннән. Кыйммәтле әйбер булгандыр ул. Хәзер дә кыйммәтле, заманында ул кыйммәтле булгандыр. Бу әлбәттә Салават Юлаев, әгәр дә Совет усурында аны хүрәтләргә тырышалар, теге ябай гаиләнән сыгып күтәрелгән. Ул әлбәттә дөреслеккә туры килмәй, чөнки дигәндә Салават Юлаев старшина улы. Ысынап та, улар укымышлы, бай гаиләнән булган. Уны ярлы, ябага дип әйтеп булмай. Ул нимәдер үзе өчен, нимәдер табыр өчен көрәшкә сыкмай, иң беренчедән ул әлбәттә халык мәнфәгатен яклап сыга. Шуның өчен дә ул халыктың безнең истәлектә кала. 19 буатта, мәсәлән, краевиттар, туган якты йөрәнүчеләр, авылдарга йөрһәләр дә, экспедицияга сыккалар да, улар бер һүз иштеләр.
Салават у нас был, Салават Батыр дип битинде. Урысы ла шулык, татары ла, сывашы ла Салават турасында легендаларды сөйлөйлөр. Һәм булар инде уны күтәрә. Киләсәккә ныклап карар өчен артка әйләнеп тарихка ла байкарга кирәк диләр. Шуңа күрә рәсем итегез милли музейга, монда тарихты күрергә, хатта тиеп карарга ла була. Һеҙгә ҙур рәхмәт. Беҙҙең һәм телевизор ҡараусыларҙың хәтерен яңыртҡан өсөн, аң даирәне киңәйткән өсөн, арттырған өсөн эшегеҙҙә уңыштар һеҙгә. Рәхмәт. Катнашыусылар күберәк булһын дип теләйбеҙ һеҙҙең эшегеҙҙә. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙгә өндәшә һүҙебеҙ шул. Беҙҙе нисек яратып ҡарайһығыҙ, шулай уҡ яратып тарихты өйрәнергә, халҡыбыҙ үткәнен белергә музейға килегеҙ. Ә бөгөнгә беҙ һеҙҙең менән һаубуллашабыҙ. Һаубулығыҙ. Хушығыҙ. Һау булығыҙ. Әйе, был Чесноковка, Сочинск урамы тирәһе. Сочинский урамы Хәҙер тирәһе. телеүҙәк ултырабыҙ. Әйе, ана безнең монумент Тройск сиркәүе. Беҙ ихлас янында торабыҙ. Был Ихлас янында торабыҙ. Пугачев ғәскәриме? Булар Менделеев яғынан киләләр. Булар лента яғынан киләләр. Улар Пугачев урамы белеп киләләр. Шуға бында Пугачев урамы мол. Шунан килгәндәр ҙә.